Республикабызда дәүләт телләре булган татар һәм рус телләрен өйрәнү үзенчәлекләренә карата төрле фикерләр бар. Әйе, татар телен укыту сыйфаты әлегә бездә тиешле дәрәҗәдә түгел. Бу хакта безнең президентыбыз да әйтте, хөкүмәт җитәкчеләребез дә, дәүләт советы рәисе дә әйтте, мәгариф җитәкчеләре үзләре дә моны игътибар үзәгендә тоталар. Бу юнәлештә мәгариф һәм фән министрлыгы соңгы берничә елда актив эш алып бара. Республикабызда татар телен белмәүче яисә төрле дәрәҗәдә белүче балаларга аны төрле программалар нигезендә укытуны күздә тоткан укыту әсбаплары эшләнә. Шуңа күрә Татарстан Республикасы дәүләт телләрен бер тигез күләмдә укыту һәм өйрәнү нормаларын саклап калу белән беррәттән закон проектына татар телен укытуны һәм өйрәнүне белем алучыларның төрле дәрәҗәдәге әзерлеген исәпкә алып эшләнгән дәүләт аккредитациясе алган укыту программалары нигезендә гамәлгә ашыру таләбе дә өстәлде. Мәсәлән, кыска гына дип әйткәндә, әгәр дә мәктәпкә килгән укучы бала татар телен бик яхшы белә икән, ул инде тулы күләмдә камил белерлек дәрәҗәдә белем алачак татар телендә. Әгәр дә инде уртача белә икән, аңа инде икенче төрле программа, гадиләштергәнрәк программа булачак. Әгәр дә мәктәптә татар телен өйрәнүче бала татар телен бөтенләй белми икән, аның өчен бөтенләй гади программа булачак. Менә шушындый 3 программа буенча мәктәпләрдә татар телен өйрәтү гамәлгә кертеләчәк. Моның өчен әйткәнемчә инде дәреслекләр һәм әсбаплар әзерләнә. Бу закон проекты Татарстан Республикасында мәгариф өлкәсендәге мөнәсәбәтләрне җайга салуның җирле үзенчәлекләрен исәпкә алган нәтиҗәле механизм булдырырга мөмкинлек бирәчәк. Закон проекты Татарстан Республикасы президенты тарафыннан хупланды. Проектка Дәүләт Советы хокук идарәсенең, Министрлар Кабинетының, Юстиция министрлыгының, Иҗтимагый палатаның, Муниципаль берәмлекләр советының уңай бәяләмәләре бар. Татарстан Республикасы прокуратурасы һәм Россия Федерациясе Юстиция министрлыгының Татарстандагы идарәсе бәяләмәләрендә әйтелгән искәрмәләр закон проектын икенче укылышка әзерләгәндә исәпкә алыныр. Закон проекты безнең комитет утырышында каралды һәм беренче укылышта карауга тәкъдим ителде. Яңа федераль закон белән беррәттән республика законы да 1 сентябрьдән гамәлгә керергә тиеш. Рәисебез ул хакта әйтте. Димәк, әлеге закон проектын киләсе утырышка эшләп бетереп, язгы сессия тәмамлаганчы тулаем кабул итеп өлгерергә кирәк. Шуны истә тотып, закон проектына төзәтмәләр кертү вакытын 10 июньгә кадәр билгеләп, аны 20 июньгә кадәр икенче укылышка әзерләргә тәкъдим итәбез.